Ey Xuday tezmezden kilip alarını yoldur. Bizi kişine kulan düşmanı karalan bile canımını kutkar. Ey Xudaylarını jirde kişiler şu gümürden ayır. Mallar bilen kırsakları tuğlan balaşakları tuğlanganlar. Artkanı jajbalarında kaldırganlar. Eme minetsizini jisine dürüsügel көрінірмін. Aldanıdanı kureniş tuğlanırmın. Ey Xuday canımını sen küterdim, yolam sen ümitlendim. Meşretge kalmazsa men düşmanlarım da menen külmesinler ye. Xuday ruha dil şu an kura gümre жазықлаушы закон берір. Sabırlarını hükümne ertir alğa жолын bildirir. Xuday zakon börüklän izleşe Xuday жолы izgilikden şının bula. Ey Xuday üsümü gaqna жазғына minnet azartıl begde uşul. Xudaydan korkuş kişi zitilgen turmuşuna Xuday zakon berir. Бейрем бик улы бейрем. Бейремнердің де ең зор бейремі міне бұл бүгінгі күн. Чүнки жерге құтқарушы туған біздің үшін. Құтқарушы ол неге келген? Ол бит Аллахлы еме біріншіден. Ол кішілеріні құтқарыр үшін, жазықларынан шестартыр үшін, кішілерге ердем етір үшін келген жерге Иисус Христос. Міне бүгін шушы күнні біз қаршы алабыз. Үліш алу деген сөз, ол міне бүйік шаршы янына келіп, біз Христостан кешіру сұрап, бір шушы үлішіні қабыл етебіз, һәм міне шестарынабыз. Міне шоның білен ол біздің үшін бик қадірлі. Xuday жаннан үтер, біз аны танымарбыз, тек әзір болмасақ деп. Шонки әзір болыр үшін башта шулар шундай әзірлену була. Ораза тұту, тілек ету, шіркеулерге жүру. Көбісі аны ұнытып енді мәшәқәтленелер, сауашланар. Стел турында, ошал турында, ничек нәтемне ашарға енді. Но ең керектісі міне шунда. Ничек кенә Xuday белән каршы очрашу булырга тиеш. Ничек күңел аңар ачык булырга тиеш. Нихәтле безнең өчен ул шунда күренә. Шул ничек безнең каршы алабыз. Керәшеннәр җириләр. Керәшеннәр үзләренә карата алар динсез халык түгел ди. Хәзер дә динсез түгел алар. Ул бигрәк тә әле авыллар бетмәгән авылларда дин сакланып тора бигрәк тә. Я шуңа күрә постоянно дигәндә анда 50-100 кеше йөри чиркәүгә. Менә без бу бәйрәмгә җиде атна ураза тотып әзерләнеп килдек. Бу безнең Рождество бәйрәме. Безнең инде иртәгә ипиҗи атаган бәйрәм. Нардуаннар башлана. Безнең халыкның, керәшен халкының олы бәйрәме дип атала бу. Керәшеннәрдә бит ул ничек? Менә бәйрәм алды булсын, бәйрәм алды булмасын бер-бер. Үзләре дә мунча чабына. Аларда шундый гадәт бар, йола. Алар үлгәннәрне дә чабалар. Ирләр ир кешеләрне чабалар, хатын-кызларны чабалар. Менә шуннан соң алар киләләр чиркәүгә. Ничек киләләр? Барсы да теләр өчен киләләр. Менә беренчедән үлеләргә шәм куялар. Һәм теләкләр теләйләр нәрсә дип? Эй Xudaym Аллам, үлгәннәр барсы да безгә риза булып ятсын. Безгә зыян заурат салмасын, безне сагынмасын, без аларны сагыныйк дип әйтәләр. Беләсезме? Шулай иттереп теләкләрен белдерәләр. Исән саулык бөтен яшәүче кешеләргә теләп. Керәшен бит ул мәҗүсилек белән яши. Чиркәүдә элек бит чиркәүләре булмаган, ләкин мәҗүсилек вакытында да алар шулай табынганнар. Шулай табынганнар, шулай сораганнар. Үзенә күрә бер яшәү рәвеше. Үзенчә яшәү рәвеше булган үз телендә әйтәләр керәшен теле бармы дип.
Керәшен теле бар. Һәм ул хәзер дә исән. Менә шушы чиркәүдә дә ул бар. Менә шулай.